Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Том сәгате ташфорының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык артисты, җырчы, композитор, продюсер, Россия авторлык җәмгыятенең Татарстан филиалы директоры Зөфәр Хәйретдинов. Исәнмесез, Зөфәр әфәнде. Исәнмесез. Зөфәр, сез эстрадага шактый урау юллар белән килгән җырчыларның берсе. Менә заманында Казан дәүләт архитектура төзелеш институтын бетерүчеләрне мин төзүчеләр генә була дип уйлыйдым. Бактың исә, аннан җырчылар да чыга икән. Ни өчен сез үзегезнең уку йортына, үз һөнәрегезгә тугры калмадыгыз? Ул безнең төзүче институт тәмамлаган шәхесләр арасында җырчылар безнең Татарстанны байтак. Мәсәлән, мин генә түгел әле, Абдулфасафин да шуны тәмамлаган егет. Урау юллар дип әйтү бик үк дөрес тә түгелдер инде, чөнки җырчы булу бит ул бераз четерекле профессия. Мәсәлән, син җырчы буларак формалашканчы бит яшь бара. Ә менә шул яшь барганчы бит көтеп утырып булмый, мин кайчан инде җырчы буларлак формалашып битермен икән дип. Шуңа күрә башта бит инде син яшь вакыттан сайлаган буласың бер профессия. Мәсәлән, мин кичкенә вакытта җырчы булырмын дигән Теләк бөтенләй юк иде. Һәм гомумән минем менә урта мәктәпне тәмамлаганда әле тәгаен кем булырмын икән мин үскәч дигән теләк бөтенләй юк иде. Бары тик менә шушы бармак белән санагач кына кайсы вузга барып керим икән, тегесенә микән, бусына микән дип сайлагач, без килеп тукталганым шул төзүче инженерлар институтына. Ягъни бу институтта әле сезнең теге максатчан түгел, менә тормышта бәлки кирәк булыр, менә монсы ярап куяр дип, менә шулай сайлап алынган уку йорты. Дөрес. Әлбәттә, минем бер теләгем бар иде. Минем теләгем бар иде университетның геология бүлегенә укырга керергә. Хыял монсы. Хыял иде булса, хыял. Геолог булып, сәяхәтләрдә бик күп йөрә, романтика бит инде. Нигәдер мине бу хыялны бер кем дә поддержать итмәде. Инде авылда туып үскән балаларның бит инде кичкенә булса да поддержкасы булмасаң бик кыен бит. Әле болай да миңа укырга керү бик авыр булды. Чөнки ни өчен дидегез, без гаиләдә 11 бала булып үссәк тә, мин шуның 10-нчысы булып, әти-әни тарафыннан сайлап алынган бердән-бер бала идем, авылда калырга тиешле. Һәм менә аларның теләгенә каршы, мин кызганычка каршы чыгып китергә мәҗбүр булдым. Чыгып китергә түгел, чыгып качырга. Ягъни әле бу төзелеш институтына чыгып китү сезнең авылдан чыгып китү. Әйе. Әле бу артистлыкка түгел. Әйе, әле ул тагы да кызыграк булай булды. Мәктәптә мин яхшы гына укыдым инде, бик әйбәт укыдым. Дүртле билгеләре юк диярлек дәрәҗәсендә иде. Халык уйлады инде, гел 3ле булган икән Галсаев. Юк, гел 5 иде. Һәм менә шушы бит инде үзеңне сынап карыйсы килә. Ничек инде син яхшыга укыдагы үзеңә сынамыйча, бер кая бармыйча, бер кая укырга кирип карамыйча, авылда калды. Әйе. Әлбәттә, әти белән әни мин инде сайлаган булгач, авылда калырга тигәч, синең бер генә юлың бар, укырга бара, ул да булса авыл хуҗалыгы институты. Монда кире әйләнеп кайтырга. Әйе. Минем анда бару теләгем бер генә процентта юк иде. Шуңа күрә мин инде азбык өсәйә торгач әйткәнемчә барып чиктер документларын берип кайттым. Шул Казан төзүче инженерлар институтына. Аны кыскартып әйтәгәндә кеси дип, юлларда кеси дип бирәләр инде. Чөнки әлбәттә бу тагын мин яратып түгел. Ширшени минем әйбәт, теге сызымнар инде әйбәт. Ягъни сезнең укырга сәләт бар, потенциал бар, сез шуның белән барасыз. Техник белемнәр минем Аллага шөкер иде. Шуңа күрә мин шунда барып күрергә дигән ният белән чыгып та киттем. Һәм әлбәттә теләк мин уйлаган идем, һәм әлбәттә әтиенәләр дә шулай уйлаган иде. Мине кер алмас та кире борылып кайтыр булды. Һәм мин кызганча каршы кергә туры килде. Һәм инде экзаменны биреп кайткач, әнигә әйттем, әни мин битәм бөтенсен яхшы бирдем. Мине алырга тиешләр. Әни әйтә, "Молодец улым, булдыргансың. Менә үзеңне санап карадыңмы инде?" Булды. Менә хәзер инде давай авылда каласың.
Кабаттан сез башы. Кабат аңа нәрсә әйтәсең инде. Мин гомумән теге ни өчен калга тешим авылда мин бер вакытта әтиянигә сүз күтәреп каш әйткәнем булмады. Алар шуңа күрәдер инде мине калдырырга теләгәннәрдер. Һәм 30 август җитте. 31 август җитте. Алар инде сезне кала дип уйлыйлар авылда. Алар кала дип уйламый, алар кала дип карар кылдылар. Мин бары тик үзем сынар эшкә барып кайттым инде. Сынадым, булды аларча. Булдырдың? Булдырдың. Һәм минем бит барасы килә. Уже 31 узып китте. Һәм бер заманны кич белән абый кайтып төште. Минем иң олы абыем, ул Казанда шофер булып эшләтергә. Арында азмы күпме булышты икән, шушы инстка сайлаганда. Һәм мине күреп авылда бушак катты. Син ни эшләп ти авылда ди? Иртәгә бит 1 сентябрь син бит студентка барга тиеш. Мәтәм абый, ана мәтәм, җибәрмиләр. Шуннан соң абый тегеләрне икесендә утыртып әти белән әнине сүкте. Сезнең бердән бер балагыз очныга укырга кирде. Аны да җибәрмичә, сез нәрсәне бөтенесен җабып яткырып үзегезгә калдырасыз ди. Һәм шуннан соң бик каты сүккәч, әти дә, әни дә башларын иеп, ярар, барасы килсә, барсын. Вузда укыган елларда нинди дә булса күңелегездә хис бар идеме? Мин китәрмен микән бу елда, мин төзүче булыр микән, булмам микән? Менә икеләнү дип әйтик. Укуыгыз да бара, әйбәт ансыймы? Теге билгеләр дә әйбәт, өлгөрүш тә бар. Күңел халаты нәрсә иде? Барыбер. Беренче елларда әллә нәрсә уңга сулга тартылмыйдыр. Әмма менә шушы икенче курстан соң, беренче курстан соң безне җыеп алдылар, кемнәр җырлый белә дип, институтның хорына. Урыс хоры иде ул, академический хор. Әлемсә бик кызык булды. Мен дә барга бер дә теләгем юк иде. Укырга кергәндә бит анкета тутырасың. Анкетага анда графалар бар ая. Художественный деятельность катнаштыңмы? Катнаштың. Нәрсә эшләдең? Мин җырладым дип язган инде тегендә. Һәм мине чакыралар деканатка. Менә син җырлагансың икән, менә безнең анда хор оештыралар бар шунда. Ну мен бардым инде. Кирсәм, утыралар, минем кебек студентлар бик күп. Һәм фортепиано артында җитәкчеләре. Һәм минем тавышны тикшерә башлады инде бу. Булай карады, җырлатып карады. О, тенор безнең өчен бик сирәк, редкий тавыш, ана тегендә бас дип мине бастырып куйды. Хәзер мин җырсы килми бит, просто минем деканаттан гына кушкан гына килгән идем. Ничегенә җырламыйсың, синең тавышың гайбәт, безгә тенорлар кирәк, тенорлар юк, әнә икәү генә, син өченчесе. Һәм юк инде, мин пенсия алмыйм, миңа беренче семестрда пенсия юк иде. Стипендия. Стипендия. Хәзер пенсия яшенә якынлашкан. Телдәге пенсия бит хәзер. Хәзер шулай дигәч бу алайса мин сиңа стипендия эшләсәм ди, йөрисеңме ди? Мин йөрим. Миңа стипендия ясатып бирде. Мин инде йөри башладым. Һәм миңа әкрен генә ничектер күнегергәнә кирәк бит. Күнектем. Кеше бит әйтәләр юк гына әйтмиләр. Кеше төрмәгә күнегә. Әкрен генә җырлау шап китте. Ну яшь вакытта җырлаганнар бар инде, әмма мин гомердә дә үземне артист булырдай дип җырлаштырып биргәнем юк иде. Һәм менә шушы хор әкрен генә мине тартып алды бит үзенә. Андагы коллективта җитәкчебез дә бик әйбәт иде. Һәм менә шушы төрле илләрнең җырларын, төрле телләрдә җырлау. Гомумән нигәдер мине бик тиз алып киреп китте. Һәм инде икенче курсларны укыганда мин шушы хордан элекке хорга аркан белән тарткан кебек барган булсам, аннан соң җигереп кайчан бүген хор бит әле шабадыр мин. Менә шундый хәлгә күчкән идем. Сез бит инде диплом буенча бер көндә эшләмәгән кеше. Шулай бит инде. Төзүче буларак. Әллә файдасы. Менә бу югары уку йортында алган дипломның тормышта сезгә нидә булса бер этәргеч файдасы булдымы, юкмы төзүчелекнең? Инде 4нче курсларда укыганда син әйттең бит. Менә укыганда синең ничек үзеңне төзүче буларак хис итәләр инде.
Менә мен чыннан да инде 4-нче курсларда үземне уйлыйдырым. Чөнки бит мастер булып стройкаларга барган бар, стратратларда жүргән бар, стройка нәрсә икәнен беләм. Һәм бит хәзер күңелдә җыр килеп керде. Җыр килеп кергәч, стройка турында хәзер бөтенләй башка төрле уйлый башладым мин. Ничек итеп эшләрмен инде мен анда? Пычрак арасында мәтәм резиновый итекләр киеп, йөрүмен мин икән. Яңгырда, карда, җилдә, салкын суык, кояш. Һәм әлбәттә күбрәк ансы гына түгел. Күбрәк әлбәттә менә шушы ничек итеп инде җырны шулай мин ташлармын микән инде дип яшәдем. Инде югыйсә 2нче курстан соң кызганча каршы безнең шушы хорыбыз таркалырга мәҗбүр булды. Анда ниндидер каршылыклар килеп чыгып, деканат белән менә шул бүлмә булмау сәбәбе микән тагын нәрсәләрдер булды инде. Хорыбыз таркалды һәм шушы хор таркалганда миңа җитәкчебез әйтеп китте: "Зафар, синең тавышыңды бик әйбәт ди, син ди дәвам ит җырлавыңны ди." Миңа ул әйтеп үк куйды кая барасын. Мәсәлән, дибет безнең Баумударамда бар бит, Горки исемендәге клуб бар иде, хәтерләсәң. Менә анда аның хоры бар иде. Ул Спартак Аякинер җәмгыятенең клубы иде. Һәм мине шунда тәкъдим иткәч, мин шунда киттем. Әмма миңа да бик ошамады. Мен дә бер ярты ел гына йөрдем. Җитәкче дә бик ошамады. Мин аннан соң киттем. Үзебезнең төзүчеләр мәдәният сарае. Әйе. Декастроители инде ул дүйер безне. Менә шунда башланды минем дә яңа этап. Анда шулай хорда мин җырчы солист булып эшләгән идем. Ялкын ансамблендә дә солист булып эшләдем. Аннан соң анда барлыкка килде. Менә хәзер алар һаманда исән, һаманда җырлыйлар инде, аларга ничә ачым килмәгән бер 25-30 ел булалар инде. Казан егетләре группасы төркеме. Алар белән мин җырладым байтак кына. Мәскәүләргә барып, Бүзәк телевидение аркылы чыгышлар ясарга туры килде. Һәм инде гомумән хикәябезнең башында әйтеп киттек бит. Казан төзүче инженерлар ул бетерә биючеләр, җырчылар дип. Мин җырчы буларак инде әзер идем почти. Ягъни сез кисида дип әйтгәндә укыганда, укып бетергәндә үзегезне консерваторияга кирү нияте барлыкка килгән иде инде. Кирү нияте инде тәгаенләнгән иде. Әйе, тәгаенләнгән иде. Сез инде бер аяк белән консерваторияга атлаган. Әйе, минем андай хыял уже тәгаен формалашкан иде. Мин инде шуңа күрә әлбәттә аны бетергән елны ук кирү булмады. Ни өчен? Чөнки безнең бит институт бетергәч бер ел, дөресрәге 3 ай военный курслар бар иде. Безнең анда бит военный кафедра булгач, без бит лейтенантка биреп чыгаргач, безне җибәрделәр анда бер айга Тоцкийда, Оренбургта сборга. Шунда нәкъ шушы вакытта вступительный экзаменнарга консерваториягә идем, ул елны кирә алмадым. Шуңа күрә мин ул елны үземнең теге юнәлеш буенча, направление буенча безнең икенче төзү монтаж трестына барып эшкә кирдем. Инженер булып мин 1 елга якын утырдым. Ягъни барбы сезнең хезмәт биографиясе, хезмәт кенәгәсендә төзүчедән башланган. Иң беренче төзүчедән башланып китте. Әмма инде барыбер бит минем уже ниятем гомумән ачык иде, билгеле иде. Ничек булса да консерваториягә кирип карарга. Һәм шушы максаттан бер бу 83нче еллар хәтерләсәгез Андропов чырлары бик авыр чырлар. Эштән китеп булмый, эштән гел кая барсында карап тикшереп контроллар. Хәтерләсәгез магазиннарда тотып йөриләр, каян качтың дип, каян килдең дип. Ә менә мин шул вакытта миңа тәкъдим итсәләр үзебезнең треста комсомол оешмасын җитәкләргә. Мин теләп риза булдым. Чөнки комсомол секретаре аның битендә эше шикләнмәгән. Ул утырга мөмкин шурында да, ул чабырга тиң бер строительный управление, икенче строительный управление. Гомумән шунда ирекле йөрү. Ирекле йөрү. Менә шушы инде, шуңа күрә мин хәзер шушы вакытта консерваториягә барып дәресләр ала башладым. Үземнең булачак укытучымнан, ул Әлфия Базагедуллина иде.
орны жәннәттә булсын. Һәм инде без программа әзерлей башладык. Ансыдан бик кызык булды әле. Сез концерт программасы әзерлисез. Концерт программасы түгел инде ул. Үзегезгә Керү программасы. Консерватория керү программасы. Мен инде консерватория барып тыңланганым булды. Ул әле институт тәмамлаганчы ук инде. Ансы бик кызык булды. Шулай ук монда Әлфия апага килеп, Әлфия апа белән 1-2-3 җыр әзерләп, Әлфия апа әйтә, һәрбер татар җырчысын Назип Жиганов үзе тыңлый. Бары тик үзе тыңлагач кына ул да буры бирә. Син керәсеңме, керәчәксеңме, юкмы? Шуңа күрә аңа тыңлатырга кирәк аңа дип. Ярый, көнен билгеләп куйдылар. Инде без әзерләндек. Аллага шөкер, яхшы гына әзерләндек кебек. Хәерчегә җил каршы. 1-2 кала, сакын тиеп, тавыш бетте. Тавыш начарайды. Ну, сөйләшеп була, но җырлау бик кыен инде. Әлфия апа килдем, әйтәм, шулай. Ну, бит инде СССРның хезмәт герое, социалист хезмәт герое, СССРның халык артисты, шундый бөек кеше көн сайын сиңа вакыт бирми, ничек бар, шулай җырлыйбыз. Булган нәрсәне барыбер күрмичә калмас, дип киттек без Әлфия апа белән. Җырладым, конечно, үземнең мөмкинлекләрне карасам, 40-45%. Назип абый бәясен шунда әйттеме? Тыңлап бетерде. 3 әсәр җырлаган идем. Аңа ярага тырышып, аның Җәлил ариясын башкардым, Җәлил операсыннан. Ул миңа шунда арасында теге урысча татарча сөйләшә бит инде. Ты где учишься? В этом КИСе учусь. Строителем будешь? Мои. Слушай, в нашей стране строители тоже очень нужны. Бәясе шул булды. Мен аңладым инде, аны минем нәрсә әйтте? Менә бу көнне алай җырлау белән башкача дигән мөмкин түгел. Төзүчедән артык китеп булмый. Хәзер минем күңел төште, Әлфия апаның күңеле төште инде. Минем күңелем төшмәде, нәкъ кырылды. Әлфия апа әйтәм, булай булмый. Без бит инде әйтәм. Бу җырлау булмады әйтәм. Бу булды әйтәм. Мучение. Һәм без яңадан инде чын мәгънәсендә яхшы итеп әзерләнеп, шул 1 елдан соң инде үз вакытында экзаменнарны бирдек. Состояние әйбәт, тавыш бик бер дигән. Мин җырладым. Әлфия апа сөйли. Экзаменнан соң Әлфия апа утырган нәкъ Назип Жигановның алдында. Алдай, син җырлыйсың ди. Алдай, күрше зав кафедрага Бороновка сөйләде. Слушай, это мальчика я где-то видел, дип. Хәзер Воронов әйтә инде. Он вот, наверное, прослушивался. Точно, но он же тогда вообще не умел петь. Слушай, брать надо. Обязательно брать и только брать. Һәм шуннан соң менә Назип абый орны җәннәттә булса шулай ук үзенең биреп нәтиҗәсен беренче курска килеп кердек, чөнки беренче курска музыкаль белеме булмаган кешене бик сирәк алалар. Сез бит көндүзге көндүзге бүлеккә беренче курска мин кирдем, бөтен имтиханны тапшырып, ул булмасын гармония, сольфеджи, бөтенесен изложение, байтак күп экзамен бирәсе. Чөнки мин битендә, безнең битендә әйткәнемчә, КИСида вокальный факультет юк иде, музыкальный факультет юк иде. Мин менә бу музыка грамотасына үзегемнән өйрәндем. Анда чөнки әгәр музыкаль грамота булмаса, беренче курска алмыйлар, бары тик подкурска алалар. Син 2 ел шунда музыкаль грамота укып бетергәннән соң гына теге имеешь право беренче курска экзаменнарны тапшырырга. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында сез консерваторияны бетергәч тә туры шунда эшкә кирдегезме? Ничек булды ул? Һәм ул сезгә опера һәм балет театрында эшләү нинди тәҗрибә бирде? Һәм ничек аннан
эстрадаға күчтегез. Анда калу мөмкинлеге юк идеме? Бу күрәсең киресенчәрәк булды бугай бу. Чөнки мин консерватория кергәндә гомердә дә уйлап кирмәдем. Мин опера театрга җырчы булып барам дип. Бары тик эстрадага барам дип кирдем. Ә менә беләсеңме, Данил, консерватория шундый нәрсә ул. Анда кирип 2 ел укыгач, менә шушы чын мәгънәсендә чын музыка, классик музыка, академ музыка сине үзенә тартып ала, инде ул сине беркайчан җибәрми. Ана син аңлый башлыйсың. Кайда ул чын сәнгать, кайда ул бераз инде халтуры. Халтуры. Менә шушы 2 елдан соң инде мин үземә бары тик бер генә юнәлеш билгеләдем, ул да булса опера җырчысы булырга, операга барырга, бары тик шунда гына үземнең юлымны дәвам итәргә. Һәм Аллага шөкер, уку рәвешендә конкурсларда катнашып килдем мин. Менә беренче булган хәтерләйм, беренче конкурс Пермьдә узды, яшь опера җырчылары конкурсы. Анда дипломат булгач бардым Бакуга, Глинки исемендәге Бөтен союз конкурсына, анда шулай дипломат булып кайттым. Һәм менә бу гомумән миңа зур канатлар өстәде. Һәм шушы 4нче курстан соң инде миңа театр әһелләре ул вакытта әле Шидриya безнең Нияз Курамшевич Даутов режиссер булып тәкъдим итте Нияз абый үзе театрга килергә. Һәм мин теләп риза булдым. Мин 4нче курстан театрның стажерлык группасына кергән идем. Һәм инде беренче рольләрне башкаргач, уңайшына башкаргач, мин анда ул стажерлык группасына ярты ел булдым икән. Мине төп труппага күчерделәр ярты елдан соң инде. Ягъни 5нче курста укыганда инде мин төп труппада җырлыйдым. Шулай да менә сез татар эстрадасына минем күз аллавымча, мин әле ул вакытларны хәтерлим, ничектер ишкәкче җыры белән килеп кирдегез кебек. Бәлки мин ялгышамдыр. Бәлки әле ул вакытта сезнең әле үзегез тарафыннан язган инде җырлар бар идеме, юкмы? Алар белән керү идеясе юк идеме? Ни өчен ишкәкче җыры булды ул? Гомумән бит инде җырчы булып танылыр өчен аны үзенә җыр була тиеш. Шуңа күрә мин төрле җырларга тукталып карасам да, бары тик менә шушы ишкәкче җырын беркем җырламаган җыр, бары тик шуны гына җырлап мин чыннан да халык арасында танылдым. Ул мин иң беренче сахнада җырлаган җырлардан берсе иде. Менә Урбаннарда йөрдем дигән җырда мин җырлап карадым, әлбәттә халык җырын. Әмма инде менә чын мәгънәсендә үземнең җырым булып тора шул ишкәкче җыры. Һәм инде ул 85-86 елларда башкарылган җыр иде. Аннан соң инде мин мөрәҗәгать итеп барадым бик күп авторларга. Резда Ахиярова, Луиза Батыркаева ул вакытта бик күп язалар бит инде. Алар җырларын бик күп тәкъдим итделәр. Хәтерләсә, тамашачылар кул яулыгың дигән җыр бик матур бик киткән иде. Сиңа гына язган хатлар, Луиза Батыркаеваның гүзәл җырым. Һәм менә шушы җырлардан соң ул вакытта беләсеңме, җырчылар аз булса да, композиторлар бик аз иде. Композиторларның каләменнән җырны төшкәнен җырчылар көтеп кенә торалар. Һәм шуңа мин шул вакытта уйлап куйдым. Мин уйлап кына түгел, мин инде инста укыганда үземнең җырлар язып караганым бар иде. Беренче җырларымны мин Хәсән Туфанның кичкенә генә лирик дәфтәр дигән җыентыгы бар иде. Шуның бөтен беренче битеннән ахыры битенә кадәр мин бөтен шигырьләрен яттан диярлек беләләр. Чөнки Хәсән Туфан кебек лирик шагыйрь бу эше юк. Бүгенге көндә дә шулай бит алам. Шул хәтле нишкәки, шул хәтле аның бөтен шигырьләре җырлап тора, көйгә салынып тора. Менә һәрбер шигырен үземчә җырлап чыктым я. Һәм әле һаман да минем әле менә җырланмаган Хәсән абый сүзләрне язган бер-ике җырым көтеп тора. Кайчан дөньяга. Алар нотага төшкәнме, алар күңелдәме? Алар күңелдә дә, алар нотага да кергән. Сез бит инде әле ул вакытта нота белмәгәнсездер, менә ул теге көйләр туа башлаган чорда. Юк, инде мин менә шушы консерватория керү теләгән уянгач, мин инде инста куганда кулыма самоучитель алып, на баяне, баянда өйрәндем. Нотный грамота өйрәндем, гармония, сольфеджио әкрәнгән шунда мин төшенгән идем. Менә сезнең бүген иҗат сандыгыгызда ялгышмасам инде 600-дән артык җыр бар. Сез аларны менә үзегезнең рухи, шәхси байлык дип саныйсызмы? Алар матди байлыкка әйләндеме?
Әлбәттә инде ул Алланың биргән ашык ул бүгенге көндә минем генә байлык түгел, гомумән күбесе аны халык байлыгы. Халык байлыгы, әлбәттә. Алар менә бу сезнең интеллектуаль байлыгыгыз дип әйтик инде. Алар сезгә тормышта матди файда китердеме? Әлбәттә, әлбәттә аңлап бетердем. Әлбәттә инде мин нәкъ шушы өлкәдә бит үзем эшлим дә бүгенге көндә. Авторга аның әсәрләре файда китерсен өчен. Ул бит яздың да, кемгәдер тапшырдың да, кемне җырларга тиештә, син Аллага шәкә минем җырны җырлыйдыр дип шумлап тамак туйдырып яши алмыйсың. Шуның белән сөйлеп эшәгә тиеш түгел. Ул чын мәгънәсенә гонорар дигән нәрсә әйбер бар, ул китерергә тиеш. Ул элекке кызганча каршы безнең Татарстанда бик начар эшләгән нәрсә иде ул. Әле мин хәтерләйм, менә шушы союз таркалганчы минем беренче җырларымны җырлый башлагач, менә су буенда ошак ана бик популяр булып киткән вакытта, мин шул су буенда ошак яна бер җыр өчен генә аена 15-шәр, 16-шар, 20-шәр сум акча алалар. Ул бик күп нәрсә бит. Ул вакытта зур акча бит. Инде ondan соң менә 90-нчы еллар китте бит инде. 90-нчы елларда гомумән шушы иң зур пиратлык. Атта оны ана кызы белми торган заман. Җырны урлау дисеңме, җырны ничек кирәк шулап куллану дисеңме, җыр өчен беринде акча түләү юк. Һәм шуннан соң менә 2002 елны без Татарстанда ниһаят шундай тәкъдим булды, шушы Россия авторлар җәмгыятенең бүлеген ачырга. Менә шуннан соң инде мин аңа тотындым рәхәтләнеп, чөнки минем үземә бик кызык булып тойынды, чөнки үземнең шушы эшемнең нәтиҗәсен, матди нәтиҗәсен тоеп карыйсым килде. Менә сез Россия авторлар җәмгыятенең Татарстан филиалы директоры буларак, бүгенге көндә сәнгать әһелләренең нинди проблемаларын хәл итәргә туры килә? Кемнәр белән бәхәскә керәсез, кемнәр белән судлашасыз, кем әйтмешли, ул бит бик шундый бик четерекле мәсьәлә. Дөрес, Данил, менә без бит инде ике якны карарга тиешбез. Бар автор, шагыйрь, композитор. Бар җырчы. Алар икесе миңа кадерле. Автор буларак, җырчы буларак. Мин үзем җырлыйм да, үзем автор да. Барсында хәлен беләсез. Әлбәттә, автор ул шушы җырларны тудыручы, инде җырчы шушы җырларны кулланучы. Законда каралган бит нәрсә? Кулланучы шушы җырларны ул законлы рәвештә генә кулланырга тиеш. Законлы рәвештә ничек ул? Димәк, шушы җырларны кулланганчы ул алардан рөхсәт алып, шушы рөхсәт буенча шушы авторларга тиешле гонорарларын җиткергә тиеш. Менә шул вакытта җырны куллануы дөрес була. Һәм бу беренче вакытта җырчылар өчен урысча әйткәндә бу дика. Ничек инде ул? Без аша түләргә тиеш. Алар үзләре түләргә тиеш. Без алган җырларны популяр итәбез. Менә шуннан соң аларга әлбәттә аңлатырга туры килде. Байтак бүгенге көндә Аллага шөкер, аны аңламаган, белмәгән җырчы юк инде. Җырчы башкаручы, шагыйрь белән композитордан тулы хокукларны ала да үз милки итеп теркәп куя. Ягъни бу җырны инде башка кеше сәхнәдән булмасын, яисә радио, телевидениедән яңгырата икән, ул аны административ штрафка, яисә административ җаваплылыкка тартырга мөмкин. Бу җырны ул җырчыдан башка беркем җырлый алмый дигән сүз. Менә сез үзегез шушы хокукларны яклаучы чиновник буларак һәм иҗат кешесе буларак ике әйберне бизмәнгә салып караганда каршылыкка килмиме? Бәлки ул җырны башка җырчы яхшырак җырлап тамашачыга җиткергән булырга мөмкин иде бит. Җырлар үлергә дә мөмкин бит бу очракта. Менә бу кызганыч әлбәттә, бу инде бит инде бары тик ике кеше арасында туган килешү нәтиҗәсендә туган нәрсә. Бу мәсьәлә бары тик аларга хәл итә ала. Монда инде мин нинди генә директор булсам да, нинди генә оешманы җитәкләсәмдәге, аларга әйтә алмыйм. Син булай эшлә, син булай эшләмә дип. Әгәр инде, мәсәлән, шушы сатып алган җырны җырчы булдымы, ул продюсер булдымы, ул аны инде бары тик үзенең милке генә әйтеп калдырасы кирәк икән, аңа бит берни табыш китерми. Әгәр дә ул аны киресенчә тапшыра икән үзенең үзенә кирәк ничек дип әйтим инде, суллар белән, үзенә кирәк шартлар белән, аңа нинди шартлар куя, ул аңа күбрәк файда китерә бит.
уланы бирергә мөмкин башка җырчыга да. Ягъни мәсәлән, бер продюсерда дип әйтик, җыр бар, хокуклары белән 1 елга ул контракт төзи дә бер җырчыга бирә. Менә сиңа 1 елга бирәм бу җырны. Уланы 1 ел җырлый. Шуннан соң контрактның вакыты бетә дә, әйтә, дустым булды, мин контрактны синең белән узайтмыйм. Хәзер мин бу җырны менә моңа бирәм. Бу кешегә. Әмма шул вакытта бу җырлаган җырчы аңа капма-каршы дәгъва белән чыгарга мөмкин. Дәгъва белән түгел инде ул. Шарт белән. Шарт белән. Әйдәгез, бу җырны мин сездән кире сатып алам. Әгәр дә сез, чөнки бу җыр миңа ошады, миңа әле бу быелган түгел, алдагы елларда миңа җырлар идем дип. Алла шулай яңа килешү төзергә мөмкин. Әлбәттә, хокукый яклар бар, продюсер, җырчы, шагыйрьләр үзара аралашкан, бәхәсләшкән моментлар, әмма тамашачы бар бит. Тамашачы мәсәлән күниккән ул җырны фәлән-фәләновтан тыңлауны. Әймә, ул шуны ярата, мөккипән китә. Шуннан башка кешенекен кабул итми. Тамашачыга бит аны аңлатып бетереп булмый. Ул аны аңламый. Ул аны аңласа да аңларга теләми. Аңласа да аңларга теләми. Аңа менә фәлән-фәләнов башкаруында кирәк. Җырласын. Халык концертларда басып кычкыра. Җырла энем шул җырны. Миңа ярамый бит абзыйлар ди. Юк, җырла. Мин әле аңлыйм, кайсы җырчыга ишарә иткәнеңә дә мондай хәлләр белән. Мондай хәлләр бездә булды. Безнең эстрадада бүген бар ул хәлләр. Кызган әлбәттә. Миңа калдыйса, элеккеге советлар заманында бу нәрсә бик җиңел хәл итәләр. Әлбәттә, законнар ул вакытта шулай булгандыр инде, алар бар ялар, әмма алар теге джентльменский законнарда иде. Теге үтәсәң ярый, үтәмәсәң ярый. Үтәмәсәң дә берсәм, үтәсәң дә берсәм булмый дигән шикелле. Шуңа күрә бер үк җырны, мәсәлән, Илһам Абишакиров та җырлый иде, Әлфия Павзалова җырлый иде. Мирсәй Сыңгатуллина җырлый. Мин дә җырларга мөмкин. Бер инде запрет юк. Чөнки ул вакытта бар җырны менә шушы бүтән хокукларны сатып алучылар юк дәрәҗәсендә иде. Бүтән хокукларны сатып алырга мөмкин иде җырны бары тик мәдәният министрлыгына. Ягъни бүген бүтән нәрсә сатыла һәм сатып алына. Кызганча шул вакытта җырларда. Кызганча шулай. Менә без әйтәбез, бүген яшь талантларны сәхнәгә чыгарырга, алар белән эшләргә, үстерергә продюсерлык мәктәбе җитми, продюсерлар җитми дибез республикада. Яшерен батырын түгел, сез бит үзегез дә яшь талантларны сәхнәгә чыгарган кеше. Әмма беркайчан да мин менә Зөфәр Хәйретдинов, мин продюсер, мин шундый кеше дип күкрәк кагып йөргәнне хәтерләмим. Әллә сез үзегезне продюсер итеп әле тулы хокуклы продюсер итеп санамыйсызмы, әллә бу тыйнаклыктанмы? Бу берсеннән түгел, Данил, бу бары тик миңа кайвакыт бик ошый яшь тавышлар. Һәм яшь тавышларга карыйсың, аларга бит бер кемдә килеп, әйдә мин сиңа булышам әле дип кул сузмыйлар. Шуңа күрә бу бары тик менә мин кулдан килгәнне булыша алу дигән сүз. Мәсәлән, миңа бер нәрсә тормый, аларга җыр язып бирү. Һәм шулай ук безнең менә шушы инде матбугат чараларына, радио, телевидение белән сөйләшеп, аларга тәкъдим итеп, ул җырчыны аларга җырлату, алар халыкка күрсәтү миңа авыр нәрсә түгел. Шуңа күрә мин алардан, аларны җырлатып, продюсер булып, алар аркылы акча эшләү дигән башыма максат беркайчан да килмәде. Киресенчә миңа шул хәтле мин рухи канәгатьләнә аладырым, аларның инде шушы җырларын белән үсеп китүләр. Чөнки бит әйтәләр, помогать надо талантливому, бездарный сам пробьется диләр бит. Шуңа күрә менә талантлы кешеләр була кызганычка каршы, шиктеп әйтим, бераз хыялы, һавада очып йөри, аларны тартырга яклаучысыз алар. Шулай да безнең эстрадада, дип әйтик, безнең татар эстрада сәнгатендә продюсерлык мәктәбе барбы кирәк дип саныйсызмы? Булырга тиешме алар? Әлбәттә кирәк. Бар да ул. Бар әле ул башлангыч халәттә. Чөнки мәсәлән, менә син җырлый беләсең, мин җырлый белмим. Зато мин беләм, ничек итеп синнән җырчы ясарга. Зато минем акча бар. Ничек итеп мин сине тотарам да җырчы ясыйм. Акчаларны кертәм. Мин беләм, син җырчы булып китеп, үсеп,
ул акчаларны миңа китереп кире кайтарган. Кайтарасың. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә безнең Аллаһка шөкер продюсерлар үзәкләре дә бар, аерым продюсер кешеләр дә бар. Бу инде ят нәрсә түгел безнең эстрадабызда. Җырчыга сәхнәдә узын гомерле булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нинди булырга кирәк? Гомумән. Узын гомерле булу нәрсә ул? Әлбәттә, мин теге хәзер монда велосипед уйлап чыгармыйм инде. Беренчедән, син тырыш булырга тиеш. Тырышлык ул бер көнлек кенә түгел булырга тиеш. Син тырыш. Бу эшкә син кагылгансың, тотынгансың икән, син ömür буе тырыш булырга тиеш. Әгәр тырышмасаң, җырчы булып, бүгенге көн син танылып, икенче көнне син бөтенләй халык онтыра мөмкин. Көн сайын тырышлыгың булмаса, тырышлык нәрсә ул? Яңа җырлар, яңа киемнәр, яңа имидж, яңа тамашачы. Син әгәр дә ясамыйсың үзеңне географик киңәйтү буенча, мәсәлән, син барасың икән, бүген Казанда, иртәгә Уфадага җырлыйсың икән. Син шулай ук тарлык кыса. Әйе. Шуңа күрә бөтен татарлар яшәгән урыннарны җырып чыгарга тырыша кирәк. Чөнки беренчедән син үзеңә ачасың шул хәтле зур, ничек дип әйтим инде, тамашачы бит ул төрле җирдә төрлечә. Аны әйтми бер җирдә начар, бер җирдә әйбәт дип. Аның бөтен җирдә әйбәт ул. Аның әйбәтлеге башка төрле чагыла, башка формада. Әйе. Бик кызык. Аны сөйләп бетерерлек түгел. Һәм инде бары тик үзеңә зур игътибарлы булсаң гына син узын гына буласың. Әлбәттә бар күп җырчыларда начар гадәтләр. Начар гадәтләрне беләбез инде, нисекән. Менә шу начар гадәтләреңне синең бераз басып торырга тиеш. Күрсәтмәскә тиеш аны. Гомумән, әгәр син халык бит ул безнең теге яңгыш төшкергәнне дә белә. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк. Менә шәхсән сезгә иҗат итәр өчен илһам чыгана, ул кайдан килә? Һәм сезнең иҗат ул, мәсәлән, сез тормыш итәр өчен иҗат итәсезме? Әллә инде сезнең рухи халәтегез менә шушы тормыш итәргә этәргеч бирәме? Менә күрәсең, кайсы беренчел дип әйтеп, кайсы беренчел? Иҗат беренчелме? Тормышта төрле этаплар бар. Мәсәлән, башлангыч этапта бу күңел халәте. Шул хәтле җырлыйсы килә. Ташып тора. Шул хәтле җырлыйсы килә. Әйе. Шул кадәр иҗат итәсез. Көн сайын иҗат итәсез килә. Хәтта уйлыйсың, бу кайчанда булса миңа туйдырыр микән дип. Әмин менә еллар үткән сайын әлбәттә бит бара әкрен генә теге урысчасы перенасыщение. Әйе. Туя башлыйсың, ардыра башлый. Элек син теге бөтен җырны менә шигырь килеп, ой, бу бит минем шигырь. Бу бит җырлап тора. Аны кайчан инде миңа тотынып, хәзер язып алырым, тиз генә миңа музыка дип торасың. Хәзер инде уйлыйсың, бу шигырьдән җыр чыгыр микән? Чыкмас микән? Языйм микән? Юк микән? Язсам әрәм булмас микән? Язган менә шундый уйлар белән яза башлыйсың инде. Һәм инде шуннан да менә икенче этапта күбрәк син эшлисең бары тик элеккеге багаж белән. Элеккеге багаж белән беренчедән, һәм инде элек син үзең өчен, ничек дип әйтәм инде, күңел өчен эшләсәң. Ә менә хәзер күбрәк кеше өчен күрәшисең. Чөнки әйтәләр бит, сиңа кеше булганчы син авторитет өчен эшлисең дип. Әйе. Инде авторитетка ия булгач, авторитет сиңа эшләргә тиеш дип. Менә шулай була инде. Бүген безнең сәнгатьтә, эстрада сәнгатендә җырчыларны, җырларны бәяләүче конкурслар, күп төрле конкурслар, бәйгеләр бар. Ул татар җыры булмасын, татар моңы, Болгар радиосы премиясе, башка телевизион проектларның премияләре, башка радиоларның премияләре. Менә һәм аларда кайбер очракта 10-дән артык, берничә 10-дән артык номинация. Ягъни һәрбер катнашучы бүләксез китми кебек тоела.
Менә бер шундый әңгәмәләрдә Салават Фатхетдинов әйткәне бар иде. Мин ди бер ике генә номинация калдыр идем. Иң яхшы ир-ат башкаручы, иң яхшы хатын-кыз башкаручы. Менә мондый конкурсларга сезнең мөнәсәбәтегез һәм чыннан да аларның номинациялары менә шулкадәр күплеге ул теге бик шуарландырмыймы, битермиме аның бәясен? Мин килешеп, конечно, Салават Закиш белән, чөнки ике генә номинация була, шул ике генә җырчы дигән сүз бит. Иң яхшы ике җырчы. Беләсезме, бүгенге көндә бит җырчылар әлбәттә буарлык, бик күп. Әмма бит алар арасында мотор җырлаучылар да байтак, ай күп. Мин шаккатам. Элек ничек булмады икән ул җырчылар дип. Күрәсең, алар элеккә дә булганда, бары тик алар Казанга килеп кенә ишетә алмаганнардыр. Минем шикелле, мин дә бик авырлык белән килгән идем. Ә менә шушы номинациядә килгәндә ничек итеп инде аларны бит инде ул һәрбер җырчыны шушы концертларны, бәйрәмнәрне оештыручы күрсәтәсе килә халыкка. Шуңа күрә инде номинациялар туа. Берсен дә иң популяр җырчы, берсе иң гүзәл җырчы, берсе иң халык җырын оста баксаручы җырчы, иң халыкчан җырчы, иң тегеләй була җырчы, халык мәхәббәтен казанган җырчы, иң яхшы клип төшергән җырчы. Иң яхшы клип төшергән җырчы. Шуңа күрә ягъни сез күп төрлеләр өчен. Барысы да нигезләнгән нәрсәләр дип. Булар менә үзегез үк әйттегез, җырчылар буарлык дип. Әлбәттә, җырчылар күп, әмма образлы итеп әйткәндә сәхнә берәү генә. Сәхнәгә җырлый белгәне дә, белмәгәне дә чыга. Сәхнәгә профессионал артист чыга, белеме булмаган артист дип әйткән белеме булмаган кеше дә чыга. Элек бар иде менә төшенчә һәвәскәр җырчы дигән. Бүгенге көндә бу терминны бик сирәк кулланалар. Хәзер бөтен һәвәскәр. Хәзер шул профессионал җырчы белән һәвәскәр җырчы бер дәрәҗәдә бер югарылыкка калдырдылар. Минем ишеткәнем бар, кайбер улпат җырчылардан менә шушы терминны кире кайтарырга кирәк дип. Ягъни һәвәскәр җырчы термины булсын. Ягъни ничек инде профессионал җырчы белән һәвәскәр җырчы бер дәрәҗәдә бер югарылыкта йөрергә тиеш. Сез ничек уйлыйсыз? Шулай, дөрес. Әгәр сиңа табигатьтән бирелгән тавыш бар икән, әле ул теге сиңа сәхнәгә чыгып бастың да җырлаган дигән карт бланш түгел. Чөнки сәхнәнең үз законнары бар. Теге эшләргә ярый, моны эшләргә ярый, теге эшләргә кирәк, бу эшләргә кирәк. Артист булырга кирәк, җырчыга түгел, менә барсын эшләргә кирәк. Шуңа күрә бу нәрсәдә инде бу. Бу димәк белем кирәк дигән сүз. Әгәр дә тавыш бар дип кенә син белемсезгә сәхнәгә чыксаң, аны беренчедән тамашачы бик тиз сизеп ала. Синең менә шушы бик кыска рамкаларда икәнең. Һәм икенчедән җырчы өчен ул сәхнәдә йөреп, үз башына тишә генә еллар туфлау, инде ул киресенчә бу аңа начарлык белән кайтырга мөмкин. Шуңа күрә белем, менә шушы җырчы буларак белем алу, минем өчен бүгенге көндә беркемгә дә мишәйткәне юк. Ул бит беренче чыгудан инде ул бит халыкны тәрбияләүче артист. Ул бит 10 ел буе сәхнәдә йөреп, башта тәҗрибә туплап, аннан соң гына халыкка ниндидер үзенең интеллектын күрсәтә башлау, ул бит инде мәгънәсезлек кебек килеп чыга. Ягъни ул артист беренче чиратта тавыш кына түгел, интеллекты белән үзенең алдырга тиеш, тәрбияви ягы белән дә. Дөрес. Менә шуңа күрә мин әйтер идем, бүгенге көндә барыбер күп җырчылар, сәхнәгә чыга торган җырчылар, чөнки укырлар да бик күп бит. Бар консерватория, бар мәдәният университеты, бар безнең Мусфак дигән педагогик факультеты. Һәм бөтен җирдә җырларга өйрәтәләр. Аллаһка шөкер. Җырларга өйрәнмәгән җырчы булырга теге дипломы булмаган җырчылар сәхнәгә хәзер бик сирәк эләгә. Әмма барыбер бар. Менә мин алар арасында бар дип кенә әйтмим, алар арасында шактый гына популярлык казанганнар да бар бит. Шулай. 1995 елда Төмән өлкәсенең Вагай районында төшерелгән видеокадрларны карап утырдым. Анда Татарстаннан килгән бер төркем артистлар, Әлфия Павзалова, Мирсәет Сыңгатуллин, Алсу Хисамиева, Зөфәр Хәйретдинов, Марсель Ивановлар концерт белән төшәләр. Минем белүемчә, сез
менә шушы иҗатыгызның чәчәк аткан елларында дип әйтик, Сибир якларын аеруча үз иткән җырчыларның берсе. Әллә инде Сибир яклары сезне аеруча үз иттемезме Фәрхәйретдин буларак? Дөрес. Дәрсәсе белән тартты ул сезне. Бик кызык сорау, Данил. Беренчедән, әлбәттә, менә мин әйтеп киттем бит инде. Кая башында һәрбер якның тамашачысы бик үзенчәлекле, бик кызык. Менә мин инде барыбер бит инде кая барсам да бер Зөфәр. Инде шулай җырлыйм, монда да шулай җырлыйм. Менә мине нигәдер бик нык үз иткәннәр шушы Сибир тамашачысы. Ул мәсәлән Төмәндә, Тобольскида. Анда инде беренчедән шул хәтле кабул итәләр. Как будто минем менә беләсеңме? Алар концертны тыңлау түгел, алар туганнар кебек. Шул хәтле якын мөнәсәбәттә. Алар концерттан соң килеп, сине күтәреп кенә йөртләр инде. Мин әле уйлап та куям, әйтәм, мин генә түгел бит җырчылар. Менә шушы Сибир якларында оештырган фестивальне, аны бит инде мин үзем оештырган идем. Ул анда без аны оештырдык. Төмән өлкәсендә татар әдәбиятының һәм эстрадасының көннәре дип. Анда безнең шагыйрьләр дә, язучылар да, аш-су осталары да, җырчылар да, анда 4 кенә бригадага без бүленеп йөрдек, җырчылар да бик күп иде. Бик күңелле вакытлар, бик күңелле. Ниләр аны һаман да сөйлиләр әле. Миңа әйткәннәре бар. Әйдә нигә оештырмыйсың, яңа шундый нәрсә оештырыйк дип. Һәм ул вакытта шушы ул оештыру синнән гатырмый. Анда ярый ул вакытта хуҗалар ничек бит Төмән өлкәсендә хуҗалар бик безгә чикле йөз белән борылып карадылар. Һәм инде әлбәттә алдагы көннәрдә оештырып булган булыр иде. Чөнки тамашачы бит һаман шул, бер кая китмәде. Әле менә мин 1-2 елдан соң, 1-2 елдан артык ул барганым юк. Инде шалтыраталар. Кая югалдың, ник килмисең? Көтәләр. Әйтеп та карыйм инде, әйтәм, җитәр инде, әйтәм, бик күп җырладым бит инде, әйтәм, башка җырчылар. Тыңлагыз, әйтәм, җырчылар бик күп, яшьләр бик күп иде. Юк, безгә яшьләр кирәкми, безгә син кирәк. Кил, без сезне көтәбез, давай. Менә шундый Сибир тамашачысы шулайрак шул. Сез бер интервьюгызда әйткәнсез, мин сәхнәдән акрынлап китәргә җыенам дип. Акрынлап китү ничек була ул? Акрынлап китү ул менә мин пресс-конференция җыйдымда, менә мин иртәдән сәхнәдән китәм дигән сүз түгел. Чөнки сәхнәдән бар әлбәттә шундый кешеләр бит инде. Менә минем быел Саубуллашу гастрольләре була, Хушлашу гастрольләре була. Пугачева ничә ел саубуллашты? Әйе, менә шуңа күрә андый нәрсә булмасын өчен Кобзон ничә ел саубуллаша. Шуңа күрә андый нәрсә булмасын өчен мин ничек бар шулай булачак инде. Мәсәлән, мин телим әле барып җырларга, мин барып җырлыйм. Теләмим икән, мин инде бармыйм. Шуңа күрә мәсәлән, ничек инде мин менә җырлысы килмәгән килеш, тамашачы кашына чыгып мин җырларга тиеш. Күчәнеп. Бу дөрес түгел бит. Миңа акча кирәк, акча кирәк, мин җырларга тиеш сезнең алда дип, бу дөрес түгел. Менә җырлыйсың киләме, синең күңелеңдә бармы, син җырларга тиеш. Әгәр синең инде күңелең тартмый икән, син инде сәхнәне башка кешегә тапшырырга тиеш. Ягъни үзеңне дә, тамашачыны да азаплап яту Алдаларга да ярамый, азапларга да ярамый. Бүген әлбәттә алай түгел, әмма инде җыратларга барасын бик күп киреп кылды. Әйтегез әле, сезнең өчен мин беләм бик нык сезнең гаиләгезне, балаларыгызны яратканны. Менә сезнең өчен артист буларак гаилә ул нинди әһәмияткә ия? Ул нәрсә сезнең өчен? Тылмы ул, утраумы ул? Ул сезнең менә беркем кирми торган менә шундый урынмы ул? Гаилә гомумән беләсеңме, Данил, мин бит өйләнгәндә дә гади генә интеп ите кашык булдым да, менә хәзер өйләнмәдем. Мин өйләндем бары тик. Мин гаилә корырга тиеш. Минем улым булырга тиеш, беренче балам. Минем кызым да булырга тиеш. Беләсеңме, шул хәтле мин менә үземә шундый зур ышаныч бар иде. Ходай Тәгалә күргәндер инде. Менә барысы мин әйткәнчә булды. Аллага шөкер, мин беләсеңме, нәкъ үз вакытында, үз вакытны мин уйлыйм, безнең вакытта, без яшь вакытта
Өйләнүнең чоры 24-25 яшь иде. Әйе. Менә мин нәкъ шушы чорда өйләндем. Үземне ничек дип әйтим инде, менә мин тиеш аны эшләргә. Минем өчен гаилә, чөнки ул беренче урында чыннан да тора. Чөнки син бу дөньяда кем өчен яшәргә тиеш? Үзең өчен түгел. Син гаиләң өчен, балаларың өчен, анакларың өчен яшәргә тиеш. Менә иҗат кешесе бит ул барбер хыялый, барбер ул тиз гашыйк булучан. Шулай булмаса ул ниндер шигырьдә, матур көйләр дә туып бетмәс иде. Менә бу мәсьәләдә гаиләгезне ни дәрәҗәдә тотып саклап торды? Иҗатка беренче нәрсә ул менә бу мәхәббәт. Дөньяга мәхәббәт, хатын-кызга мәхәббәт, табигатька мәхәббәт, болай булмаса иҗат булмый ул. Һәм әлбәттә Ходай бары тик сабырлык кына бирсен. Менә шушы безнең мәхәббәтебез инде кайсы якка караган, бит инде ул булмасын хатын-кыз, ул булмасын табигать, ул булмасын гомумән нәрсә булмасын түземлек. Сабырлык һәм Мин Худайга рәхмәтем зур. Минем җәмәгатем Зөһрә бик түземле булды. Нинди генә чорлар булмады, әлбәттә мине бик күп өйләндерделәр дә, аерылдырдылар да, барса булды. Әмма мин һаман үземнең гаиләмдә булдым. Һаман тугры булып калдым хатыныма. Чөнки мин шунсына гомер буе Худайга рәхмәтлемен. Минем сайлаганым чын һәм дөрес булып чыкты. Ул нәкъ миңа кирәк кеше. Әгәр дә сезгә бүген килеп әйтсәләр, менә Зөфәр, бүген генә мөмкинлек бар, менә син җыр язырга, әйме, аннан соң синең инде җыр язу сәләтең бетә. Менә соңгы көнең синең җыр язу торган сәләтең. Сез нинди көй языр идегез? Нәрсә булыр иде микән? Белмим шул, Данил, ул бит инде беләсеңме, җыр. Гомумән мин бит хыялланып жүреп, башымда, күңелемдә музыкалар барлыкка килеп, җыр язган кеше түгел. Мине бары тик хыялландыра, музыкага өндәй, бары тик матур, яхшы шигырь. Бары тик менә шушы мин күргән шигырь генә миңа этәргеч илһам бирә. Ә бит башында шундый авторлар, шундый композиторлар ала башта көйне язалар. Аннары җигреп йөри шигырь эзләп. Әйе. Ә менә мин ул яктан киресенчә, мәсәлән, миңа шигырь ши, мин шундый инде. Ул шигырь миңа кирип сеңә. Ул инде менә даулый бары, дулый башлый. Кайный, җыр сырый башлый. Әйе. Менә мин синең соравыңа шулай әйтер идем. Менә нинди шигырь кулга туры килә бит шул вакытта. Димәк, алайсам, сезнең иҗат гомерегез ахыргача, чөнки шагыйрьләр язып торалар, шигырьләр туып тора, һәм сезне матур көйләргә илһамландыра торган шигырьләр гел язылып торсын. Тапшыруыгызга килүгә бик зур рәхмәт, иҗади уңышлар, киләчәктә дә очрашырга язсын. Амин, рәхмәт сезгә.